тоже здесь не жили. Мы только приехали, через 3 года вот такое случилось. Радик Тахировның язмышы ничек хәл ителәчәген үз күзләре белән күреп белергә килгән бердән-бер гаилә Асия Шәмсетдинова һәм аның кызы. Әбиләре 2012 елда үтерелә. Ул үзе генә яшәгән була. Это очень тяжело. Идел буе маньягы Казан буучысы жан алучы. 10 елга сузылган эзләүләр дәвамында аны кем генә дип атамадылар. Җинаятләрен кылган вакытта якты йөз белән әбиләр яши торган фатир ишеген шакыса, бүген суд залында ул журналистлардан йөзен яшерде. Радик Тахиров Россия җинаят кодексының 3 маддәсе буенча гаепләнә. Тикшерүчеләр аның 2011-2012 елларда 31 кешене үтерүен, 3 кешене үтерергә җыенуын, аларның барысында талавын ачыклый. Җинаятчының шәхсен озак ачыклый алмыйлар. Корбаннары Идел буеның төрле төбәкләрендә табыла. Уралга кадәр барып җитә, Мәскәүдә дә булгалый. Шул рәвешле шәһәрдән шәһәргә күчеп йөри җинаятчы 31 кешенең башына җитә. Үтерү очраклары бер-берсен тулысынча кабатлый. Корбаннар нигездә өлкән яшьтәге әбиләр, кайберләре 90-га якынлаша торган булган. Ул аларны кул астына эләккән чыбык, халат бавы белән булган ди тикшерүчеләр. Тикшерү барышында бу хакта бәйнә-бәйнә үзе сөйләгән була. Әмма соңрак баш тарта. Тик гаибен танымавы аңа бүген ярдәм итмәде. По совокупности преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний назначить Тагирову наказание в виде пожизненного лишения свободы. Суд аны гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итәргә дигән карар чыгарды. Радик Тахиров беренче 10 елын төрмәдә, калган өлешен махсус режимлы колониядә уздырачак. Тагиров осужден к пожизненному лишению свободы. Тахиров гомерлеккә ирегеннән мәхрүм ителде. Шул вакытның беренче 10 елын ул төрмәдә утырачак. 2020 елның 1 декабреннән ул кулга алынган иде. Бу вакытта җәза исәбенә кертелә. В срок наказания ему зачтен период его содержания под стражей с 1 декабря 2020 года. Радик Тахиров утырышта бары тик 2 сүз әйтте. Берсе судьяның карарны ишеттегезме дигән сорауга ишеттем диюе, аңлашыламы дигән сорауга аңлашыла диде. Соңрак адвокаты аның суд карары белән килешмәвен әйтте. У нас 15 дней. Безнең 15 көнебез бар, бу вакыт эчендә апелляция шикаяте язырга җыенабыз. Без суд карары белән килешмибез. Тахиров та, мин дә гаепсезлек турында әйтеп торабыз. У нас позиция такая, не признаем вину. Суд карары үз көченә кергәнче Радик Тахиров тикшерү изоляторында булачак. Зыян күрүчеләр бүген чыгарылган карар белән риза булуын әйтте. Шулай ук Тахиров 2 миллион 300 мең сумлык матди зыянны капларга тиеш иде. Суд бу шикаятне өлешчә генә кабул итте. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.